кешегә бәхетем туган, өлешемә төшкән көмешем. Шул бәхетемне эзләп юлга чыктым, шул бәхетемне эзләп килешем. Кеше язмышы очрашулардан тора. Җиргә аяк баскан көнебездән алып, алдыбызда очсыз-кырыйсыз очрашулар кәрваны пәйда була. Һәр очрашу гомеребезнең яңа сәхифәсен ача. Табышларыбыз да, югалтуларыбыз да шул очрашулардан башлана. Кайбер очрашулар көтмәгәндә уйламаганда килә. Кайберләре зар-интизар булып теләп йөреп тә чынга ашмый кала. Кемне генә очратмый адәм баласы үз юлында. Кайчак беренче карашка гадәти генә булып тыелган бер очрашу да язмыш юлларында көтелмәгән кискен борылышлар китереп чыгарырга мөмкин. Әмма һәрбер очраклык та кадагый кануннарга буйсынганын онытмыйк. Язмышларны үзгәртә алырлык очрашулар арасында иң кадерлесе үзеңнең тиң ярыңны очрату мизгеле. Шушы очрашу ике йөрәк арасын аңлатып булмаслык татлы хисләр күпере белән тоташтыра. Канатлар куя, бәхет иленең капкасын ача. Бу дөньяда һәрбер җан ясе парлы итеп яратылган. Тормыш юлында чыраган киртәләрне үтәргә, авырлыклардан сыенырга, бәхет мизгелләрен, хәтта гадәти кояшлы көннәрнең җылысын бүлешергә дә кешегә насыйп яры кирәк. Бер-берсенә тиң итеп яратылган ярларга бәхетле булып яшәү өчен, нәсел калдыру өчен язмыш үзе юллар ача. Бер-береңнең йөрәк тибешен тоюдан ләззәт алу, сөйгән ярыңны күз карашыңнан да аңлый белү, үзеңнең кемдер өчен бик тә кирәк булуыңны аңлау, мәхәббәтнең аслы да шул түгелмени? Мәхәббәтне саклап, бер-берсен кадерләп яшәгән парлар гына бәхеткә ирешә. Юллар уздым, илләр гиздем, юкка гына гизмәдем. Юллар узып, илләр гизеп, мин бит сине эзләдем. Син икәнсең, гомерем буе эзләгән, бу дөньяның гүзәллеген күрдем синең күзләрдән.